Әнкарада 13 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 25 сентябрь пәнҗешәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinlan.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израиль Газа шәһәрен җирүсте басып алуын дәвам иттереп оештырган һөҗүмнәрендә ким дигәндә 85 фәләстинлене үтергән. Үлемнәрнең күбесе Газа шәһәрендә булган, әмма Газаның үзәк һәм көньяк төбәкләрендә дә югалтулар теркәлгән. Төркия Израиль-Фәләстин низагын хәл итү өчен халыкара җәмәгатьчелекне ике дәүләтле чишелеш юнәлешендә кире кайтарылмас адымнар ясарга чакырды. Ул бу мөрәҗәгатьне 80нче БМО Гомум шурасының югары дәрәҗәле җыелыш кысаларында тышкы эшләр министрларының очрашуында ясады. Төркия тышкы эшләр министрының урынбасары Нух Йылмаз шәршәмбе көнне БМО бәйсез тикшерү комиссиясе тапшырган соңгы мәгълүматларга таянып, Газада Израиль халыкара җәмәгатьчелек күз алдында геноцид кыла дип белдерде. Ярданның басып алынган Көнбатыш үзәнлеге һәм Кудүстә канунсыз җирне биләп алулар, килеп урнашучыларның көч куллануы һәм изге урыннарда провокациялар кризисны тирәнәйтә. Израильнең Сүрия, Иран, Ливан һәм Катардагы һөҗүмнәре һәм янаулары аның җитәкчелегенең экстремистик фанатизм тарафдары булуын ачык күрсәтә. Йылмаз ике мөһим өстенлекне билгеләде: кичекмәстән утны туктату һәм гуманитар ярдәмне чикләүсез тәэмин итү. Шулай ук ике дәүләтле чишелешне тормышка ашыру өчен кире кайтарылмас адымнар ясау. Ул Израильнең Фәләстин идарәсен таркатырга омтылышлары турында кисәтте. БМОның Фәләстин качакларына ярдәм агентлыгына ярдәмне дәвам итәргә чакырды һәм Фәләстиннең БМОда тулы әгъза булуын өстенлекле мәсьәлә дип атады. Франция илбашы Эммануэль Макрон геноцидчы Беньямин Нетаньяху хөкүмәтен Газада геноцид идарәсе мәсьәләсендә тәнкыйтьләп, тыныч халык һәм тотыклар язмышын Нетаньяху кулында калдырып булмавын әйтте. Макрон шәршәмбе көнне Франция 24 каналына ясаган белдерүендә Нетаньяхуның төп мәсьәләсе тотыкларны азат итү түгел, югыйсә ул Газа шәһәренә соңгы һөҗүмне башлатмас иде һәм Катардагы сөйләшүләрне нишан итеп алмас иде диде. Макрон күмәк сугыш тыныч халыкны үтерә, Хамасны юк итми дип, Израильнең кабатлана торган һөҗүмнәренә карамастан Фәләстин төркеменең сугышу көчен саклап калуын ассызыклады. Франция илбашы Газада утны туктату чакыруын яңартып, Фәләстин дәүләтен тануның тынычлык процессын җанландыруны максат итеп куюын әйтте. Макрон шулай ук АКШны басым ясауда конкрет коралларга ия бердән-бер ил дип атады һәм аны Израильнең юнәлешен үзгәртергә мәҗбүр итәргә чакырды. Әгәр Вашингтон эшкә керешмәсә, Европа берлеге илләренең санкцияларны бәяләргә мәҗбүр булачакларын әйтте. Франция илбашы Израильнең басып алынган Ярданның Көнбатыш үзәнлеген аннексиялау өчен ясалачак һәр адымның Франция өчен кызыл сызык булачагын белдерде һәм Кудүстәге Франция консуллыгын ябуның җитди хата булачагын кисәтте. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Йеменнән очыртылган пилотсыз ушу аппараты Израильнең Кызыл диңгез ярындагы Эйлат шәһәренә килеп тигән һәм ким дигәндә 50 кеше яраланган. Израильнең киртәләү тырышлыкларына карамастан пилотсыз ушу аппараты кеше күп булган сәүдә үзәге янына килеп төшкән. Йемендәге хусилар һөҗүм өчен җаваплылыкны үз өстенә алган һәм ике пилотсыз ушу аппараты белән Израиль нишаннарына һөҗүм итүләрен белдергән. Бу һөҗүм Израиль белән хусилар арасында айлар буе дәвам иткән җавап кайтару һөҗүмнәренең яңа бөҗрасы булган. Төркия илбашы Реджеп Тайып Эрдоган БМО климат саммитында ясаган чыгышында яңартыла торган энергияның хәзерге вакытта Төркиянең энергия куәт көченең 60%-тан артыгын тәшкил итүен әйтте. Ул электр белән эшләгән автомобильләр, тимер юллары һәм якында гамәлгә керәчәк эмиссия сәүдә системасы инвестицияларын 2053 елга кадәр тулысынча эмиссиясез максатның өлешләре буларак ассызыклады.
Эрдоган Төркиянең климат планы 7 төп юнәлешкә нигезләнгән булуын белдереп, аларны булай дип санап узды: энергия, сәнәгать, биналар, транспорт, калдыклар, авыл хуҗалыгы һәм урманчылык. 1967 елдан бирле БМОда чыгыш ясаган беренче Сүрия илбашы булган Әхмәт Әш-Шара Израиль гамәлләре төбәктә яңа буталчыклык һәм тәртипсезлеккә китерергә мөмкин дип кисәтте. Ул илдә реформалар үткәрергә вәгъдә бирде. Сүриянең суверенитетын һәм 1974 елгы Израиль белән утны тутату килешүен саклаячагын ассызыклады. Әш-Шара Төркиядән Европа берлегенә кадәр берлектәшләренә рәхмәт белдереп, Сүрия өчен тынычлык, тотрыклылык һәм чәчәк ату чоры вәгъдә итте. Кино йылдызлары һәм активистлар Испаниянең иң мөһим кино чараларыннан берсе булган Сан-Себастьян кино фестивален Газа өчен протест мәйданына әйләндерделәр. Израиль геноцидына каршы үз тавышларын җиткерделәр. Протест Газада Израиль гаскәрләре тарафыннан үтерелгән 5 яшьлек Һинд Рәҗәп турындагы The Voice of on Hind Rajab фильмы күрсәтелгән вакытка туры килде. Халык күтәргән плакатларда геноцидны туктатыгыз, кино Фәләстин белән дигән язулар бар иде, һәм алар Газига ашыгыч гуманитар ярдәм кертергә чакырдылар. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиянең тышкы сәясәте исемле тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Догачепәкнең Төркия-Бразилия мөнәсәбәтләре исемле аңлатмасын тәкъдим итәбез. Икемең дә 25 елның 10 сентябрендә Төркия белән Бразилия арасында саклану сәнәгате өлкәсендә имзаланган 5 еллык хезмәттәшлек килешүе мөнәсәбәтләрдә яңа чор капкаларын ачты. Географик ераклыкка карамастан чынга ашкан бу стратегик якынаю ике илнең сәяси, икътисади, мәдәни һәм хәрби яктан көннән-көн тирәнәюче партнерлыкны чагылдыра. Бу адым шул ук вакытта Төркиянең Латин Америкага киңәюенең җимеше буларак игътибарны җәлеп итә. Соңгы елларда Төркиянең саклану һәм авиация сәнәгате экспорты рекорд дәрәҗәләргә җитте. Җирле һәм милли җитештерүгә бирелгән әһәмият ярдәмендә саклану экспорты 2024дә 7 миллиард доллардан артты. Кешесез һава аппаратларынан алып көбәле платформаларга кадәр шактый өлкәдә бар дөньяга танылган Төркиянең саклану эшләнмәләренә инде Латин Америкада күз салды. Шул рәвешле Бразилия белән имзаланган соңгы килешү Төркиянең саклану ширкәтләренә Көньяк Американың иң зур икътисадында күбрәк уртак җитештерү мөмкинлеген тудыра. Бразилиягә да техника тапшыру һәм җирле җитештерү аскырмасын ныгыту форсатын бирә. Байкар ширкәте ясаган кораллы кешесез һава аппаратлары бар дөнья көн тәртибендә. Бразилиядә дрон системалар мәсьәләсенәге бу тәҗрибәдән файдаланырга тели. Бразилия үз армиясының модернизациясы һәм экспорт потенциалы өчен саклану сәнәгатенә кабат инвестиция кертә. Илнең иң зур авиация ширкәте Embraer Төркиянең Тусаш ширкәте белән имзаланган килешү беркетмәсе Бразилиянең халыкара хезмәттәшлеккә булган ачык визионын күрсәтә. Шул рәвешле Тусаш Embraerның региональ юлчы реактив очкычларының глобаль тәэмин итү чылбырына кушылуны максат итә. Киләчәктә Бразилиядә ясалучы КJ-390 хәрби очкычларны Төркиядә уртак җитештерү мөмкинлеге дә туа ала. Төркия белән Бразилиянең саклану өлкәсендәге потенциал проектлары бу стратегик якынаюны тәшкил итә. Мәсәлән, Төркиянең саклану ширкәте Otokарның Тулпар исемле көбәле сугыш машинасы Бразилия армиясының яңа көбәле машина тендерында кыска исемлектә калды. Корал тармагында исә Төркия ширкәте Janik M2 авыр пулеметы белән Бразилия армиясы тендерында сайланган ширкәтләрдән берсе булды. Бу тәрәккыятләр Бразилиядә Төркиянең саклану системаларына артучы кызыксынуны күрсәтә. Төркия-Бразилия мөнәсәбәтләре чынлыкта 1858 елда корыла. Бу елны Төрек императорлыгы белән Бразилия императорлыгы арасында дуслык, торыр урын, сәүдә һәм Сейре-Сефаин килешүе имзалана. Бу дипломатик якынаюдан соң Бразилия императоры Педро II 1870 елларда төрек җирләренә сәфәр ясый. Җөмһүрият чорында 1927 елда Төркия һәм Бразилия арасында
арасында яңа дуслык килешүенә кулның куелуы, 1929-да Рио-де-Жанейрода беренче Төркия илчелегенең ачылуы кебек адымнар ераклыкка карамастан дәвам итүче дуслыкның күрсәткечләре була. Бу тарихи арткы сәхнә бүгенге хезмәттәшлекнең ныклы нигездә үсүенә ишарәли. Бразилия глобаль һәм региональ сәясәттә мөһим актер. Җитәкчелекләрнең идеологик сызыгына бәйле буларак өстенлекләр үзгәрсә дә, Анкара җитәкчелеге белән Бразилия арасындагы диалог нигезендә ике яклы хөрмәт һәм мәнфәгатькә таянган дәвамлылык бар. Төркия 2000 елларда башлаткан Латин Америкага киңәю сәясәте кысаларында Бразилиягә махсус әһәмият бирү очраклы түгел. Шул рәвешле 2010 елда ике ил арасындагы мөнәсәбәтләр стратегик партнерлык дәрәҗәсенә күтәртелде һәм Бразилия Төркиянең Латин Америкадагы беренче стратегик партнеры булды. Тәртипле рәвештә дәвам итүче югары дәрәҗәле сәфәрләр һәм ике яклы киңәшмә механизмнары ярдәмендә мөнәсәбәтләр институциональ нигез алды. Мәгариф, мәдәният һәм туризм өлкәләрендә имзаланган соңгы килешүләр дә халыкларны бер-берсенә тагын да якынайту максатын чагылдыра. Соңгы итеп шуны әйтергә кирәк. Бразилия Конгрессының саклану хезмәттәшлеге килешүен раславы һәм арткан дипломатик сөйләшүләр ике илнең күп яклы партнерлыкка таба адым ясавын күрсәтә. Дөньяның беренче 20 икътисады арасында урын алучы Төркия һәм Бразилия икътисади җәһәттән бер-берсен тәмамлый. Бразилия киң җирләре һәм бай табигый ресурслары белән игенчелек һәм чимал җитештерүдә зур көч булып тора. Төркия исә сәнәгать җитештерүе, төзелеш һәм технология өлкәләрендә көчле. Шуның өчен араларындагы сәүдә күләме дәвамлы арта бара. Бразилия Көньяк Америкада Төркиянең иң зур сәүдә партнеры вазгыятендә һәм ике яклы сәүдә күләме 5 миллиард доллардан артты. Күп кутуплы дөньяда бу партнерлык ике илгә дә стратегик уңайлык тәэмин итә һәм Төньяк белән Көньяк арасында корылган яңа күперләр белән глобаль хезмәттәшлеккә өлеш кертә. Моннан соң ирекле сәүдә килешүен төзү, саклану технологияләрендә уртак җитештерүне чынга ашыру һәм халыкара платформаларда координацияның арттырылу кебек адымнар Төркия Бразилия партнерлыгын тагын да тирәнәйтә ала. 10 сентябрь көнге саклану хезмәттәшлеге килешүе Төркия һәм Бразилиянең еракта булган, ләкин якын берлектәшләргә әйләнүен күрсәтә. Бу партнерлык Төркиянең Латин Америкада үсүче абруен күрсәтә, шулай ук көчле һәм бәйсез тышкы сәясәт визионының да күренеше булып тора. Бразилия белән мөнәсәбәтләрнең үсеше Төркия гасыры максаты өчен глобаль көч булу юлындагы тырышлыкларга тизлек өстәячәк. Ерак географиядә үскән бу дуслык һәм хезмәттәшлек Төркиянең дипломатия тарихында яңа бит һәм глобаль мәйданда да Төркиянең авырлыгын тоярга мөмкинлек бирә. Хөрмәтле тыңлаучылар, сез халыкара мөнәсәбәтләр белгече фәннәр докторы Җәмил Дугачибәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе атнада күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radio Sedaye Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Тюркия. 这里是土耳其之声广播电台。 İnca Ankara, Radio Sadaya Türkiye. Da Türkiye Radyo'da. خصومت Türkiye Zayne Radyo Gayane. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Эфирда Türkiye ovası. Gepleyer
Türkiye'nin Teti Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Jeddah Radio Muryat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este é Rádio Voz da Turquia. こちらはトルキエの声ラジオです。Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovozi Radyosu. It Türkiye Hangi Radyo'ya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Татарлардың Түркиеге мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тавышлар, Түркиягә татар хиҗрәтенә багышланган тапшы тизмәбезнең бүгенге 39-нчы бүлегендә Мөхәммәд Гаяз Исхакый турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Бүген әдибнең мөхаҗирлек еллары турында сүз барачак. 1917-1918 елларда Исхакый зур өметләр, якты хыяллар белән сиясәт ишәнлеккә бар көчен биреп торыша. Ләкин аның һәм фикердәшләренең хыяллары тормышка ашмый. Большевик хөкүмәте Идел-Урал дәүләте төзелүгә каршы чыгу белән бергә аларны эзәрлекли дә башлый. Шуңа күрә Гаяз Исхакый туган туфрагын, якыннарын калдырып китәргә мәҗбүр була. Бик күп татар зиялылары кебек үк аның да 1918 елдан соңгы тормышы чит илдә үтә. Фақат ул чит илгә китсә дә, эшчәнлеген киметми, киресенчә, тагын да көчәйтеп җибәрә. Билгеле булганча, 1918 елның 11 ноябрендә беренче бөтен дөнья сугышы тамамланып, вакытлы килешү игълан ителә. Бу вакыйгадан соң 1919 елның 28 июнендә җиңүче илләр арасында Франциянең Версаль шәһәрендә Америка, Франция, Англия һәм җиңелүче Германия арасында сулых килешүе кабул ителергә тиеш була. Яңа Совет дәүләте бу килешүләргә чакырылмый кала. Гаяз Исхакый һәм аның фикердәшләре бу вакыйганы Авропа дәүләтләренең бергәләшеп бөтен сугыш бүләкләрен Русия өстенә йөкләп, шуларны каплатыр өчен Русияны бүлү башлануның башы дип фикерләп, моннан файдаланып калу өчен милли идарәдән вәкилләр билгеләп, әлеге сулух мәҗлесендә катнашырга дигән карарга киләләр. Шулай итеп, 1919 елда Версаль тынычлык конференциясендә катнашу өчен Ирак көнчыгыш аша Авропага җибәрергә вәкилләр билгеләнә. Вәкил итеп беренче кеше сайланган булса да, аларның күбесе барырга ризалык белдерми. Гаяз Исхакый бу вакытта Иркутск шәһәрендә булган Гомәр Терегуловны алып, 1919 елның январь аенда Авропага чыгар өчен юл визасы ясату өмете белән хәрбин аркылы Япониягә юл ала. Япониядә алар 4 ай дәвамында бу эшне гамәлгә кую өчен тырышсалар да, уңышка ирешә алмыйча, кире хәрбингә кайтырга мәҗбүр булалар. Исхакый бу хакта үз көндәлегендә 1920 елда бүген 24 гыйнвар мин үткән елны шул көнне сулух сәфәренә чыгып киткән идем. Инде ел тулды дип язып куйган. Күрәсең, шушы фикер Исхакыйга көч биреп тора. Күп мәгънә каршылыклар булмасын, алар күптәнге дусты Фуат Туктаров белән бергәләп Авропага китү уеннан кайтмыйлар. 3 октябрь көнне Карачи Мару исемле чех пароходына отырып Европага китеп баралар. Кытай, Корея, Сингапур, Цейлон утраулары, Көньяк-Көнчыгыш Африка, Сухут Гарабстаны, Италия, Австрия аша, утлар, сулар, давыллар, ашыгуларны кишеп Европага килеп җитәләр.
Ләкин аларны Авропада хуш килдегез дип каршы алмый. 3 ай буена Прагада билгесезлектә гомер кичергәннән соң сәяхәтчеләр 10 мартта Парижга барып керәләр. Бу сәяхәтендә әле Исхакый бу китүнең илдән бөтенләйгә булуын белми әле дип әйтергә кирәк. 2 ай буена диярлек дәвам иткән су юлы сәяхәте белән Чех җиренә аяк баскач та ул көндәлегенә түбәндәгечә язып куя. Хәзер без Прагага барабыз. Аннан Франциягә чыгарга иштихат итәчәкбез. Аннан өйгә 26 ноябрь. 1919 елында йомгаклаган 31 декабрь көнне тагын бер кат шуны искәртә. Быел яңа елны Прагада үткәрдем. Киләсе елга үз илемдә үткәрергә язгандырмы, юктырмы, бер Аллаһ белә. 19 ел минем өчен мәхәббәтсез ел булды. 20-се инде бәхетле булсыр иде. Эшләр юлга китеп, үскә алган милли вазифаны үтәп, үз хаятымызга кайтып, эшкә тотынасы иде инде. Аның бу язмаларыннан алдагы елларга зур өметләр баглаганын, туган иленә кайтып, җиңсезганып эшләү ниятендә булганын аңларга мөмкин. Чөнки әле бу елларда Рәсәйдә гражданнар, ватандашлар сугышы тулы көченә дәвам итә. Җиңүнең кем кулында булачагы билгесез була. Гаяз Исхакый Франциягә килгәч, анда узакка кала. Анда ул үзенә түгел, башка зыялылар да була. Аларның барысы да үз милләтләре өчен тырышалар. Исхакый үзенең көндәлегендә 1920 елның 12 гыйнварында Садри Максудиның Париждагы эшчәнлеге белән бәйле буларак. Садри Сулух конференциясына безнең милли төрекләребез хакында меморандум язып биргән дип теркәп куя. Гаяз Исхакый 1920 елның мартыннан 1922 елның җәенә кадәр, ягъни 2 елдан артык Франция башкаласында яши. Шуннан соң Исхакый Франциядән Германияга, аның башкаласы Берлин шәһәренә күчеп китә. Мөхтәрәм таңшар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.